Бүген кулыбызда гаилә һәм мәктәп журналының февраль саны. Бу санны без бик яратып әзерләдек. Монда укучыларыбыз бала тәрбияләү серләре турында да, аянычлы язмышлар турында да, гаилә кыйммәтләре турында да бик кызыклы язмалар укый алачак. Хәзер аларның кайберләренә тукталып китик. Гаилә һәм мәктәп журналында гаиләләр һәр вакыт төп урында. Шуңа да февраль санын гаиләгә багышланган иң күләмле язма ачып җибәрә. Төп герой Нури Бурнаш Алмаш аты астында иҗат итүче танылган шагыйрь. Аның гаилә тарихы Кырым һәм Мари иле белән, Алмаш аты нәсел-нәсебе белән бик тыгыз. Атаклы профессор Саре Нури һәм Бурнашлар оныгының эзләнүләре, нәсел тарихы һәм культура коды турында Сөмбел Таишева әзерләгән интервьюда укый аласыз. Шулай ук әлеге язманың русча вариантын шушы QR-код ярдәмендә сайтка кереп укырга мөмкин. Укучыларыбыз яратып өлгергән сәяхәтнамә стилендәге язмалар бу санда да дәвам итә. Бу юлы автор Гүзәл Әхмәтҗанова Боланнар илендә дигән язмасы белән Аханск районындагы экотуристлар ял базасындагы Булан станына барып кайтулары турында бәян итә. Тагын бер язма Мәскәүгә барам әле, Галине табам әле. Әлеге язмада мин, Галия Хәбибрахманова, Мәскәү татарларының ни рәвешле гаилә коруларын, танышулары турында бәян иттем. Мәскәү татарлары штабы координаторы Гөлнара Яруллина белән берлектә әзерләнгән язмабыз. Ирек Нигъмәтинең Әтисе юлыннан эз салып язмасында Яңа гасыр телеканалының алып баручысы Алмаз Гафиятов гаиләсе турында бәян ителә. Гаилә һәм мәктәп журналы КФУның филология һәм мәдәният ара багланышлар институтындагы Габдулла Тукай исемендәге Милли мәдәният һәм мәгариф югары мәктәбе белән берлектә ел сайын туган тел олимпиадасы үткәрә. Менә быел да без аның яңа сезонын башлап җибәрдек. Әлеге санда туган тел олимпиадасының беренче тур сораулары бирелә. Әлеге олимпиадада катнашасыгыз килә икән, менә шушы QR-код ярдәмендә сайтка кереп нигезләмәсе белән таныша аласыз. Журналның даими рубрикалары турында да әйтми китү мөмкин түгел. Матурлык сәхифәсендә Илназ Кадыров кызларга нинди прическа килешүе турында яза. Милли хәзинә сәхифәсе астында бу юлы Бәләкәч Хаврошы дигән рус халык әкиятен бирдек. Остахана рубрикасы дәвам итә. Расиха Фаизова укалап чигү серләре белән таныш. Мин фотограф сәхифәсенең бу санында укучыларыбыз портрет төшерү серләренә төшенә ала. Хәрәкәттә бәрәкәт рубрикасында хоккей тематикасы. Сәламәтлек сәхифәсендә без бала имезү хакында сөйләшәбез. Ирек Нигъмәтуллинның язмышлар сәхифәсеннән Кояш сүнде ул йортта язмасы да укучыларыбызны битараф калдырмас дип уйлыйбыз.